Сәламләсәң җүләрләнеп йөрисең. Җүләрләнмим, атта чабарга өйрәнәм. Нишләп? Нишләп чабасың дим атта? Син нәрсә? Авылга кайтканың юкмы әллә? Бар ничек кайткан буласың? Кайткач менә Теләче район газетасына ярты еллыкка язылсаң, Ие. Язылган кешеләр арасында колын уйнатачаклар, ә? Колын? Ие. Әллә син дә язылдыңмы? Язылдым инде, күптән. О, моның өчен нишләргә кирәк соң? Ә, әллә ничек түгел инде. Ярты еллыкка языласың да бетте китте вәссәлам. Әле 3 октябрьдән 3 октябрьгә кадәр язылсаң, 762 сумда 06 тиенгә язылырга була. Бөтенләй эшсез, акчаң бардыр бит. Бар! Языл ничек торасың, бар. Язылам! Шартлы гынамыни? Ие, анда бүләкләр. Колын, икмәк, он, печән, бензин. У! Язылам болай булгач, язылам. Әнигә дә бүләк булыр. Бәлкем әле колын да отып куяр. Эй, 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 әниең әйт, колын минеке. Яра, яра, яра. Анда бүләкләр колыннан башка да менә моннан. Ә сез язылдыгызмы? Алмаз, әйдә репетиция. Башланамы? Әйе, башлана, әйдә, әйдә.